Айдар әфәнде, бүген менә 18 май, Кырым татарларын сөрү көне дип әйтергә кирәк инде. Шушы уңайдан инде сездә нинди фикерләр? Шушы бүгенге матәм көне уңаеннан. Бүген бөтен төрки милләтләр тарихында зур кайгылы көн. Безнең якын туганнарыбыз Кырым татарларын үз илләреннән, тамырларыннан аерып, чит илләргә сөрү көне. Бу сөрү әле, репрессия әле һаман дәвам итә. Без уйлаган идек, бер тапкыр үзенең туган иленнән, аннан икенче тапкыр яңадан Үзбәкстан якларыннан кире кайткач, туганнарыбыз алдында гафу үтенеп, бу урыс империясе аның тартып алынган җирләрен, байлыкларын кире биреп, үзенең зур гаебен юар, юлар дип уйлаган идек. Әмма ләкин бу коточкыч кешелексез пычракның пычрагы, нәҗиснең нәҗисе, эчкеченең эчкечесе һәм милләтләрнең кайгысына яратылган урыс империясенең әле бу репрессиясе төрки халыклар өстеннән, шул исәптән Кырым татарлары өстеннән әле һаман дәвам итә. Кырымны Россиягә кушу дигән нәрсә ул менә шул репрессиянең чәчкә аткан бер күренеше ул. Путин андый юл белән Кырымны үзләштерә алмас. Кырым аның тамагына торачак. Һәм мин уйлыйм, Кырымның беркайчан да урысныкы булганы булмады. Кырым урыс тарафына бары тик Екатерина падиша әби патша тарафыннан тартып алынган иде. 200 елдан 300 елга якын гына ул аның территориясендә, составында булды. Әмма ләкин Кырым беркайчан да урыслык булмады һәм беркайчан да булмаячак. Һәм без татарлар аның шулай булмасын өчен, ул шулай булмасын өчен һәм Кырымны чынлап та урыс кулыннан тартып алу өчен мөмкин булган бөтен нәрсәне эшләячәкбез, Алла бирсә. Мин беләм аларның хәлләре ничек авыр. Аларның телевидениесен тартып алдылар. Аларның оешып киткән мәктәпләрен тартып алдылар. Театрларын ябып маташалар. Кырымдагы Путин кылган гаделсезлекләрнең чиге юк Кырымда. Шуңа күрә мин Путинга бәддога укыйм.